Хайырлы кеш НТР каналында яңалыклар тапшыруы студияда Альбина Валиева бүгінгі шығарылышның теп темалары. Түбән Камада сиреналар яңгырады. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хәбәр итү системасын тикшерде. Сораштыру нәтиҗәләре Химиклар проспекты белән Бакый Урманчы урамы чатында көйләнүле юл киселеше барлыкка килергә мөмкин. Яшьләр җыелышы. Беренчеләр хәрәкәте активистлары Ожаган уенының муниципаль этабына әзерләнә. Бәйрәм белән котлады. 8-нче киләсе бәйрәм белән котлыйм. Вольный распева ансамбле солисты Татьяна Патрикеева концерт куйды. Спорт сөючеләрен берләштергән ярыш. Каракүл күлендә трейл форматындагы йөгереш узды. Татарстанда сиреналар һәм тавыш көчәйткечләре яңгырады. Гадәттән тыш хәлләр булган очракта халыкка шулай хәбәр итәләр. Бүген исә борчылырга сәбәп юк. Белгечләр хәбәр итү системаларының эшчәнлеген тикшерделәр. Түбән Камда бер үк вакытта яңа комплексларны да сынадылар. 27 җайланма автомат рәвештә штат режимында эшләде. Якын арада тагын шундый 7 комплекс барлыкка киләчәк. Модернизация ул җирлекләрендә кылычлаячак. Теманың дәвамы алдагы материалда. Көндүзгү тынлыкны сирена тавышы боза. Түбән Камада тавыш көчәйткечләре түгел 10 сәгать 45 минутта кабызыла. Барлык 27 яңа җайланма да сигналны автомат рәвештә һәм штат режимында җибәрә. Тикшерү 4 минут бара. Яңа комплекслар республиканың автоматлаштырылган хәбәр итү системаларын модернизацияләү программасы ярдәмендә барлыкка килә. Март ахырына кадәр тагын 7 җайланма кайтарылачак. Икенче этап барышында Түбән Кама районының авыл җирлекләрендә колачлау планлаштырыла. Самое главное в момент сирены это Сирена тавышы вакытында иң мөһиме ачык урынны ташлап китү. Бу якындагы сәүдә үзәкләре һәм җир асты паркинглары. Сирена тавышы ишетү белән телевизор яки радионы кабызырга кирәк мәгълүматны гаилә әгъзаларына һәм күршеләргә җиткерү сорала. Бу вакытта тынычлык саклау мөһим дип белгечләр. Мондый тикшерүләр елга 2 тапкыр март һәм октябрь айларында үткәрелә. Гөлия Нигъмәтуллина, Александр Халин, Булат Зиханшин, НТР яңалыклары. Химиклар проспекты белән Бакый Урманчы урамы чатында көйләнүле юл киселеше барлыкка килергә мөмкин. Әлеге участокта хәрәкәтне ничек оештыру мәсьәләсе шәһәр мэры Радмир Биләев тарафыннан социаль челтәрләрдә үткәрелгән сораштыруда күтәрелде. Тавыш бирү нәтиҗәләре буенча Түбән Камаларның күпчелеге биредә светофор белән көйләнә торган кисеш булдыруны хуплаган. Бу үзгәрешләр транспорт агымын җайларга һәм шәһәрнең бу өлешендә юл һәлакәтләре санын киметергә мөмкинлек бирәчәк. Бу сорау белгечләр үткәрәчәк анализ нәтиҗәләреннән соң хәл ителәчәк. Шәһәр мэры үзенең Telegram каналында шул хакта хәбәр итте. Беренчеләр хәрәкәте активистлары Ожаган уенының муниципаль этабына әзерләнә. Ярышны мәктәп укучылары үзләре оештыра. Бу аларның беренче тәҗрибәсе. Уен ничек узачак, кемнәрнең катнашуы көтелә? Бу хакта яшьләр җыелышта фикер алыштылар. Әйтергә кирәк, Илдус Садыйков исемендәге беренчеләр хәрәкәте йортына йөрүчеләр биредә үз сәләтләрен үстерә алалар. Бу эшчәнлек яшьләр һәм балалар милли проектының төп максатларына. Яңа мөмкинлекләр мәктәпләр төзелешен һәм ремонтлауны хуплау, педагогларның квалификацияләрен күтәрү, яңа укыту методикаларын кертү һәм уку өчен уңайлы шартлар булдыруга туры килә. Сезнең дә сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең номер 8-917 93 73 077. Вольный распева Казаклар ансамбле солисты Түбән Кама хатын-кызларын 8 март белән котлады. Татьяна Патрикеева халыклар дуслыгы йортында концерт куйды. Бәйрәмгә милли оешма вәкилләре чакырылды. Форсаттан файдаланып, кунаклар Түбән Камалының картиналары белән дә таныштылар. Күргәзмәдә төрле техникада иҗат ителгән рәсемнәр тәкъдим ителде.
Таныш булыгыз, вольные распевы казаклар ансамбле солисты Татьяна Патрикеева. Түбән Камала моңлы һәм күңелгә үтеп керерлек совет чоры җырларын башкара. Җырчы Түбән Кама хатын-кызларын 8 март белән котлап концерт куя. Гәрчә җыр белән лаеклы ялга чыккач кына кызыксына башлаган. Шулай да телевизион тамашада да катнашу тәҗрибәсе бар. 3 ел элек республикада аның яклап федераль каналда чыгыш ясаган. Бүген бәйрәмдә дусларын, якыннарын куандыра. Үзебезнең барча хатын-кызларыбызны, әниләребезне, бәбиләребезне барсындагын 8-нче киләсе бәйрәм белән котлыйм. Татьяна Патрикеева һөнәре буенча рәссам. Кунаклар Түбән Камалның картиналары белән дә таныштылар. Күргәзмәдә төрле техникада иҗат иткән рәсемнәре тәкъдим ителә. Гөлия Нигъматуллина, Гөлназ Җаббарова, Максим Липин, НТР яңалыклары. Юеш кар, көчле җил спортчыларга киртә түгел. Каракүл күлендә трейл форматындагы йөгереш узды. Ярышның үзенчәлеге шунда ки, ул боз өстендә үткәрелә. Россиянең 4 төбәгеннән һәм Татарстанның 16 шәһәр районыннан килүчеләр 2 дистанция сайлый алдылар. 5 һәм 15 чакрым. Бәйге Түбән Камада 2нче тапкыр үткәрелә. Аның максаты спорт һәм сәламәт яшәү рәвешен пропагандалауды оештыручылар. Барлык катнашучыларга истәлекле бүләкләр һәм медальләр тапшырылды. Иртәгә Рамазан айының 15-нче көне сезгә сәхәр һәм авыз ачу вакытларын тәкъдим итәбез. 5 мартта пәнҗешәмбе көне кояш 6 сәгать 14 минутта чыга. Сәхәр 4 сәгать 11 минутта тәмамланырга тиеш. Авыз ачу 17 сәгать 20 минутка туры килә. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Сагынып көткән олы кунагыбыз Рамазан айы җир өстенә аяк баса. Рамазан айлары мөбарәк булсын. Сөйкле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Мунафикның 3 галәмәте бар. Сүз сөйләсә ялганлар, вәгъдә кылса вәгъдәсендә тормас, үзенә тапшырылган әманәткә хыянат кылыр." Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичкүн 1дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татарлав аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.